Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Мин Альмөхәммәдова Сәлимә Минифарисовна. Тукай районының Яңа поселок мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып эшлим. Мин мәктәптә 25 елдан артыграк башлангыч укытучысы булып эшлим. Татар телендә үзем укытам. Рус һәм татар балаларына татар теле укыту шактый катлаулы эш. Хәзерге рус теллелек заманында кайбер татар балалар рус балаларыннан әллә ни аерылмый. Күбесенчә, гаилә рус телендә сөйләшеп үскән бала татарча җөмләләрне кабул итә, аңлый алмый азаплана. Шул сәбәпле, минемчә, һәр ике төркемгә дә телне бала күңеленә иң якын булган уен аша җиткерү отышлырак. Татар теленә кызыксыну уяту бик мөһим. Башлангыч сыйныфта бу максатка уеннар аша ирешү уңайлырак. Чөнки кече яшьтәге мәктәп баласының игътибары кыска вакытлы һәм төрле эш алымнарын алыштырып тору гына укучының кызыксуын арттыра ала. Без дәрестә укыйбыз, язабыз, рәсем ясыйбыз, уйныйбыз, уйлыйбыз, җавап бирәбез һәм әлбәттә арыйбыз. Безгә ял кирәк. Дәресләрдә физик ял минутлары уен да, шул ук вакытта тел үстерү күнегүе дә булырга тиеш. Шуңа күрә мин еш сүз өстә иҗади физкульт минут формасында үткәрергә тырышам. Мисал өчен, Айдар урманга бара, шул вакытта балалар атлыйлар. Бөгелеп алма, ала дип әйтәләр балалар, һәм балалар бөгеләләр. Чистартып аны каба ашаган кебек кыланалар. Җиргә килеп утыралар. Аннары тагын торалар. Шул рәвешчә дәвам ителә. Балалар арыйлар, шуңа күрә ял минутларын үткәрергә кирәк. Мин сезгә үз опытымнан берничә ял минутларын тәкъдим итәсем килә. Әгәр дә сез аларны куллансагыз, мин бик шат булам. Рәхмәт, сау булыгыз.